Кәрим Тинчурин исемдәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры быелгы сезонын ачык һавада ачты. Моның өчен театр ишек алдында махсус майданчык булдырылган. Ачык сәхнә 100 кешегә исәпләнгән. Тамашачыны билет сатучы каршы ала, температурасын үлчи, битлек һәм перчаткалар тәкъдим итә. Тулырак Эльвира Хасендинова сюжетында. Махсус мәйданчыкка әкренләп халык җыела, тамашачылар театрга сусаган. Артистлар да очрашуны түземсезлек белән көтә. 200 көнгә якын без тамашачыларыбыз белән аралашмадык. Әлбәттә, социаль ширтәләр аша без алар белән аралаштык. Ләкин бу бит шын табигый аралашу түгел. Әзрәк нидер теге бер яклары кимчелекләре дә булыр инде әлбәттә. Ут ягы, табигать нинди, яңгыр нинди җил күрсәтер белмибез. 7дән соң яңгыр явачак дигәннәр иде, шуңа күрә Аллам сакласын. Кая йөрисез сез, Яртай бирдин башы бетердим инде. Хәзер киләмез. Ачык һавада спектакль куюның яхшы якларының берсе урам күренешләре аеруча табигый чыга. Әйтик, артистлар сәхнәгә микроавтобус белән килде. Ишек алдына махсус сәхнә корып куелган. Иң зур кыенлыклар да техник яктан җиһазлау белән бәйле була. Без петличкаларга эшлибез. Петличкага эшләгәч инде актер кеше башкача суларга да тиеш, башкача сөйләргә дә тиеш. Шуңа күрә менә кыенлыклары булыр дип уйлыйм. Техник яктан да актерларга сөйләм һәм сулыш алу ягыннан да. Монда барлык бөтен тавышка игътибар бирергә кирәк. Монда уже артист 100%-ка гына түгел, 200%-ка да онлайн режимда эшләргә тиеш. Өмәр, ни эшлисең син? Без монда бер генә көнгә кыйнагәнбездер бит инде. Ачык сәхнә спектакльләрен яшь артистлардан башладылар. Тамашачылар хозурына Туфан Миңнуллинның Ак тәүбә, Кара тәүбә безнең көннәр әсәре тәкъдим ителгән. Әлеге музыкаль комедияның премьерасы 2016 елда була. Күбрәк музыкаль моментларны кабатладык инде. Ник дисәң, анда инструментларда да уйныйбыз без, җырлыйбыз да. Ачык сәхнәдә 7 спектакль күрсәтеләчәк. Драматург Туфан Миңнуллин, Хайвахит, Исламия Мәхмүтова, Шамил Фәрхетдинов әсәрләрен сайлаганнар. Кайбер сценаларны монда бит сәхнә кечерәк һәм декорацияларны да тулаем кулланып булмый, шуңа ниндидер кече форматта, кече сәхнә форматында ясарга туры килде спектакльләрне. Әмма бик каты үзгәртмәдек, чөнки без репертуарыбыздан нәкъ менә бу сәхнәгә туры килә торган спектакльләрне сайларга булды. Бу сәхнә аларны каты үзгәртмәсен өчен. Элек бит революция хәтле дип әйтик, революциядән соң да ачык һавада уйнаганнар артистлар да, тамашалар, кинолардан карап беләбез инде без андый тамашаларны инде. Мин үзем дә чыгыш ясарга туры килде. Әле бу шигырь укулар белән генә булса да, әйне менә театр хәтле театрның ачык һавада уйнавы үзенә күрә бер инде бу шарасыз вазгыять вакытында бер шара булып тора инде. Шулай халыкны ничек тә театрдан биздермәскә иде дип аңлыйм. Менә театрны шунда чакыру. Гафу итегез, аның исеме Низам. Тинчуринлылар күп еллар элек Истанбулдагы фестивальдә ачык һавада чыгыш ясаган булган. Заманында театр фойесында Шекспирның Гамлетында уйнадылар. Тинчурин ачык һавада эшләү теләге белән чыккан беренче театр. Күп театрларда 2 сәхнә бар, ә бездә берәү генә. Һәм кайбер әйберләрне безнең форматы буенча бу зур сәхнәгә сыйып туры килмиде. Безнең очрашулар төрле, яшьләр белән, кич белән анда очрашулар, һәм анда спектакльләр куюмы, мини спектакльләр ясаумы, моноспектакльләр куюмы, менә шундыйрак безнең проектлар бар иде. Һәм безгә аны тормышка ашыру өчен кирәк иде менә шушындый ачык һавада ясалган сәхнә. Сезнең авылга культура учагы кабызырга килдек. Яңа культура йорты салачакбыз, Салсагыз ни? Заманның үз таләбе баштарак мәйданчыкны 100 кешегә исәпләгән булалар. Тик кулланучылар хокукын яклауны күзәтү идарәсе 50 тамашачы кертергә генә рөхсәт итә. Шулай да киләчәктә биредә 150 кеше утыра алачак. Ачык сәхнәдә спектакльләр күрсәтүне дәвам итәргә ниятлиләр. Без көннәр бик салкын айтып бетергәнче, яңгырлар каты явып киткәнче хәтле бу проектларны шушы сәхнәбездә эшләячәкбез. Димәк 15 август белән генә бит? Юк, 15 август белән генә бетми. Безнең үзебезнең бинабыздагы сәхнәбез ачылганнан соң да, анда спектакльләрдән соң
кичке төнгө спектакльләр куябыз, шушында ачык сәхнәдә йолдызлар астында. Биредә аерым бер мөхит, ачык сәхнә спектакльләрен карыйсы килгән тамашачыларны һәр көнне кичке 7дә театрга чакыралар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.